Исәнмесез, кадерле дуслар, хезмәттәшләр һәм безне яраткан тамашачыларыбыз. Бүген интернет киңлекләрендә без сезгә, сез безгә якыная аласыз. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле үзенең эшчәнлеге барышында күп кенә белем һәм тәҗрибә туплады. Бу җыр, бию, музыка юнәлешләрендәге искиткеч зур тарих. Безнең бурычыбыз моны саклау, популярләштерү, алдагы буыннарга тапшыру һәм әлбәттә инде тарихларыбызны төрле бизәкләр белән баету. Бүген шул байлыкларны сезнең белән бүлешү мөмкинлекләребез бар. Без сезгә татар халык йөрешләрен күрсәтергә телибез. Йөреш нәрсә ул? Ул безнең балаларыбыз күңеленә сеңдереп, буыннардан буыннарга күчә торган генетик код. Бию йөрешләренә карап, мин башкаручының кайсы милләт вәкиле булуын билгели алам. Бу башкорт йөрешеме, украин йөрешеме, монысы инде татарныкы. Ул йөрешләр бик күп төрле. Бүген без сезнең белән җир шарында сибелгән татарларның барысына да хас булган йөрешләр белән танышырбыз. Андый универсаль йөрешләр бар. Присутствующих на земном шаре. Такие движения есть. Сегодня нам будут помогать. Бүген безгә булышалар Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең солисткасы Алсу Максумҗанова һәм Казан дәүләт мәдәният институтының хореография сәнгате кафедрасы студенты Артемий Ермолаев. Һәм мин Татарстанның халык артисты, хореография сәнгате өлкәсе доценты Ләйсән Рәшит кызы Хәмитова. Башлыйбыз. Татар биюендә кулларның позициясе булган кебек, кулларның тырышы да бар. Аякларның да позициясе һәм тырышлары бар. Без милли татар сәхнә биюе нигезләренә таянып, куллардан башлыйбыз. Һәм шул турында фикер алышырбыз. Башлангыч әзерлек тырыш. Куллар аста, муен искәрәк сузыла. Шулай без кунакларны сәламлибез, баш иябез, басып торабыз һәм сау булашабыз. Беренче позиция — классик позиция. Кызларның беренче татар позициясе, егетләрнең кулларны бераз алгарак сузып. Икенче позиция — классик позициясе. Кызларда икенче позиция йомшаграк. Егетләрдә икенче позиция сузыбрак. Өченче позиция — классик позициясе. Кызларда өченче позиция. Егетләр өчен өченче позиция. Дүртенче позиция — классик позициясе. Егетләрнең дүртенче позициясендә куллар билбауда. Кызларның дүртенче позициясендә куллар билдә йозрыкта тора. Бишенче позиция — классик позициясе. Татар биюләрендә бик еш куллана торган позициясе. Алтынчы позиция — кызларның куллары истә була ала. Егетләрнең куллары түбәтәйдә яки түбәтәйнең өстендә булырга мөмкин. Җиденче позиция — егетләрнең учны учка арттан билгә куеп, кызларның да биегәндә кулларны шулай ук артта камзулны яки җиләнне тотып тора. Шулай ук аяклар эчендә халык сәхнә биюенә караган позициялар бар. Иң киң кулланыла торган беренче туры позиция. Шулай ук беренче ябык позиция.
Һәм беренче ачык позициясе да бар. Икенче позициясе туры. Икенче ябык позициясе. Икенче ачык позиция. Өченче позиция. Без аны аякларны китереп кую адымында кулланабыз. Мы попозже Без ул турыда соңрак сөйләшербез. Иң еш куллана торган позиция ул 4нче позиция. Аны татар биюендә еш кулланалар. И последняя, пятая. Һәм соңгы 5нче позиция без күбрәк бармак очларында басып биегәндә кулланабыз. Используя эту пятую позицию. Теперь Ә хәзер татар биюендә хатын-кызларның кул тырышы турында сөйләшик. по татарском танце. Беренче тырыш. За Итәкне тоту. Бу алъяпкыч та, җилән дә, күлмәк итәге дә булырга мөмкин. второй Икенче тырыш яулык тоту. платочек, Күз тирәсендә тотыла. при котором я могу Егетләргә карап була торган яки алардан битне яшерергә мөмкин булган. отвернуться от него. Шулай ук беренче позициядә эшләгәндә куллар һәм терсәкләрдә алда тоту тырышы бар. Локоточками. Шушы тырыштан чыгып, без башка тырышларны да үзгәртә алабыз. Положениями. Безнең шулай ук беләзекләр белән дә эшләү бар. Беләзек 1, 2, 1, 2. Положение Кызларның күз карашын, егетләрдән яшерүче кул тырышы. также Кулчукларның үзенә караган булырга мөмкин. Шулай ук мин икенче кул белән дә яшеренә алам. Булар барысы да куллар тырышы. Мин аскарак та ия алам, но при этом әмма егеткә якын килмә дигән ишарә ясыйм. Биюдә, хореографиядә кызларның төрле тырышлары аларның йөзен яшерә. скрывающие Егетләргә то есть туры взгляд күз на карашы булырга тиеш түгел. не должен быть. Безнең хореография ислам кануннарына нигезләнгән. Анда кыз үзенең йөзен, Свое лицо. карашын егетләрдән һәр вакытта яшерә. Егетләр хореографиясе турында нәрсә әйтеп була? Кул хәрәкәтләре белән ул үзенең кыздан өстәрәк тоя. Девушкой. Куллар як-якка җәелгән яки билбауга да куелган булырга мөмкин. Одна рука. Кул я ян якта, я түбәтәйдә булырга мөмкин. Также Шулай ук положение. кулчуклары белән тырыш бар. И, конечно же, Мин гәүдә белән иелгәндә, ул башка тырыш ала. Икенче якка иелгәндә, башка тырыш. кстати, Ә хәзер положение ир егетләр татар биюендә кулчуклары турында сөйләшербез. они могут Ир егетләр татар биюендә кулчуклары 90 градуска бөгелгән 90 градусов. һәм сузылган булырга мөмкин. Также Гай Хаджи улы Тагировның китабында уч төпләренең искә каратылган тырышы да бар. Ул аны Себер татарларына биюендә яки барлык состав чыкканда куллана. будет весь состав. То есть мы видим, что Без куллар тырышы төрле булганын күрәбез. разные. И Биюдә ир егетләрнең кул тырышы бер төрле генә була дип раслый алмыйбыз. такие Бу аларның кемнәр белән янәшә яшәвенә һәм нинди мәдәниятнең йогынты ясавына бәйле. чья культура на нас влияет. Кемнәргәдер сез татар биюләрен дөрес бимисез дип әйтү дөрес түгел. А вы неправильно. Без бүген сезгә күрсәткән гади бию элементларының барлык этно төркемнәргә кергән татар биюләрендә кулланып була. Этнографических групп. Шуның белән позицияләр турында сөйләшүне тәмамладык.